Әбием кечкенә иде. Хәтерендә озын, җәйге көн. Сугыш башланды дигәч, йөрәккә курку төшкән. Әтисе һәм абыйсы фронтка китә. Әни көне буе кырда. Солдат ватанга хезмәт итсен. Ирекле җыр яңгырады. Әниләр көн төн эшләде. Бөек ватан хакына. Фашистларны уллары куа. Абый энеләрен җыеп. Әйдәгез, әниләрне искә алыйк. Кемнең хезмәтен сүз белән генә аңлатып булмый. Дөньяда хатын-кызлардан изгеләр юк. Бу аларның җиңү дошманнардан.